Яратам, сагынам, сагынам, күрәм дип яныңа талпынам. Уйларымда һаман яныңа, очар кыштай канат кагынам. Телефоннан хәбәрләр көтәм, кавышулар мин өмет итәм. Синсез үткән көнем яман су, гомерләр гүя агым су. Яратам, сагынам мин сине, кайт инде яныма, кайт инде. Җиһанны төреп ал моңнарга, яз килде, яз килде, яз килде. Сагынам, яратам, яратам, кайтып керерсең дә ерактан. Йөгереп килеп кочып сөярмен, сине эзләп көттем диярмен.